Әссәламү алейкум, туганнар. Мин Бөтентатар иҗтимагый үзәге рәисе Фәрит Зәкиев. Җәмәгать, апрель Бөек Тукайны искә алу торган ай, татар теле ае. Әмма бу айда Татарстан хөкүмәтенең хурлыклы сәясәте турында сөйләргә туры килә. Татарстан Дәүләт шурасында мәдәният вәзиренең беренче урынбасары Юлия Әдһәмова Габдулла Тукайның тууына 140 ел тулуга әзерлек һәм бәйрәм итү турында рус телендә чыгыш ясады. Татарстан Конституциясендә ап-ачык язылса да, Татарстан Республикасында дәүләт телләре тигез хокуклы, татар һәм рус телләре. Ничек аңларга бу хурлыклы хәлне? Татар теле өчен көрәшчеләрнең байрагы булган Туган тел шигыренең авторы Бөек Тукай турында Татарстан парламентында русча сөйлиләр. Бөтентатар иҗтимагый үзәге рәисе бу гамәлне Тукайның рухын рәнҗетү, татар халкын түбәнсетү дип бәяли. Бу хурлыклы гамәл шулай ук 1990 нчы елда Татарстан парламентында татар телен дәүләт теле итү өчен көрәшкән милләтпәрвәрләр Фәндәс Сафиуллин, Раил Галиев, Марат Мөлеков һәм башкаларның рухын рәнҗетә. 1990 нчы елда Татар иҗтимагый үзәге Татарстанда бер дәүләт теле, татар теле булдыру өчен көрәшкән иде. Әмма икетеллелек җиңде һәм бу татар теленең дәүләт теле буларак юкка чыгуына китерде. Булачак бәйсез Татарстанда, җәмәгать, һичшиксез, бер дәүләт теле, татар теле булачак. Шулай итеп кенә үлемгә баручы Тукай телен саклап кала алабыз. Тукайбыз безне хуплар иде, җәмәгать. Татарстан мәдәният вәзариятенең татар мәдәниятеннән, татар теленнән, татар театрыннан бик ерак булуын раслаган тагын бер оятлы гамәле, гамәле турында, җәмәгать. Горький урамы 13 йортта урнашкан Галәскар Камал исемендәге театр бинасына Казанский тюз театрын керткәннәр. Бу бина татар мәдәниятенең йөзек кашы булган татар театры өчен изге урын. Камал театры анда 60 ел эшләгән. Бу бинага бөек татар композиторлары, драматурглары, режиссерлары, артистларының рухы сеңгән. Салих Сайдашев, Михайдай Фәйзи, Галиәсгар Камал, Кәрим Тинчурин, Нәкый Исәнбәт, Туфан Миңнуллин, Шириаздан Сарымсаков, Празат Исәнбәт, Марсель Сәлимҗанов, Сәхибҗәл Сәхибҗамал Гыйззәтуллина Волжская, Мохтар Мутин, Халия Җәлилов, Гөлсем Болгарская, Фатыйма Ильская, Галия Кайбицкая, Галия Булатова, Гөлсем Камская, Шахсанам Асфандиярова, Шәүкәт Биктимиров, Ирек Бахманов, Наилә Гәрәева, Рафкат Бикчәнтаев, Ринат Таҗетдинов, Наил Дунаев, Нәҗибә Ихсанова һәм башка бөек исемнәр. Бу изге бинаны Казанский тюз театрына бирү, Мәскәүдә иске МХАТ бинасына татар яшьләр театрын урнаштыруга тиң. Ничек аңламый моны мәдәният буенча вәзир Ирада Аюпова? Быел Камал театрына 120 ел. Бөтентатар иҗтимагый үзәге бу зур юбилейга багышлап, Горький урамы 13 адреслы бинада татар театры музее оештыруны таләп итә. Казанский тюз театры бик абруйлы, хөрмәтле, 90 еллык тарихы булган театр. Театрның җитәкчеләре һәм артистлары бу таләпне аңларлар һәм изге урыннан китерләр дип ышанабыз.